Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 6 февраль дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме безнең белән булган тамашачыларга атна дәвамына җитәрлек күтәренке кәеф, матур көннәр теләп калабыз. 6 февраль уйлар бәйрәме билгеләп үтелә. Бүген көндәлек мәшәкатьләрдән игътибарны читкә юнәлтү һәм яшәү мәгънәсе турында уйланырга тәкъдим ителә. Эчке халәтебезнең торышы шулай ук уйларыбыз белән бәйле бит. Шуңа да үзегезгә һәм башка кешеләргә карата уйларыгыз һәр вакытта да чиста булсын иде. Бүгенге көнгә кереп калган башка вакыйгалар турында алдагы минутта кыскача булыр. Ел сайын 6 февральдә бөтен дөнья мобиль телефоннан баш тарту көнен билгеләп үтәләр. Соңгы 10 елларда кәрәзле телефоннарның файдалымы, зыянлымы икәнен турында бәхәсләр күп бара. Мобиль телефоннар кулланучыларның шактыенда бәйлелек китереп чыгара. Беренче чиратта бу үсмерләргә кагыла. Мобиль телефонсыз көнен 2001 елны француз журналисты Фил Марсо тәкъдим иткән була. Бүген халыкара барменнар көне. Бу кешеләрнең һөнәрләре автобус йөртүчеләрдән, укытучылардан һәм янгын сөндерүчеләрдән бердә ким түгел. Кайвакыт барменнар аякта тәүлек буе диярлек үткәрәләр. Моннан тыш алар бик яхшы психологлар, тыңлый һәм хәтта эшлекле киңәш бирә беләләр. Ә тагын еш кына беренче караштан клиентның яраткан эчемлеген сизәләр. 2004 елның 6 февралендә Таиланд күгендә гаҗәеп атмосфера күренеше күзәтелә. Бер юлы 357 парашютчы гаять зур чәчәк төзиләр. Шулай итеп спортчылар һава акробатикасында яңа дөнья рекорды куя. Таиландка дөньяның 42 иленнән алдынгы парашютчылар килгән була. Россиянең 4 төбәгендә кызамык авыру чыганаклары күзәтелә. Шул исәптән күрше регионнарда да. Кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарәсе җитәкчеләре борчу белдерә. Татарстанда кызамык очраклары әлегә күренми, ләкин иң йогышлы саналган инфекцияләрнең берсе турында белеп тору артык булмас. Профилактика һәм дәвалану чаралары турында без табиб-инфекционист Нурия Мөхәммәддиновна Нургалиева белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Нурия ханым, хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көн. Менә инде алдан әйтеп киттем, Аллага шөкер, бүгенге көндә кызамык авыру Татарстанда күзәтелми. Ә менә шулай да 2022 елда Таҗикстаннан килгән бер кешедә кызамык авыруын тапкан булганнар. Әйе, Таҗикстаннан килгән авыру турында ул авыруның 5нче көнендә югары температурага зарланып мөрәҗәгать итте. Авыруның 3нче көнендә башта битендә тимгелләр чыккан, аннан соң тимгелләр гәүдәгә таралган һәм аякта таралган. Бу инде иң аерыла торган симптомнар менә шушы кызамык авыруының. Әйе. Башка чираклар булмады. Башка чираклар һәм булмасын да инде шулай бит. Шулай. Әйе. Кешедән кешегә йогыша бугай бу авыру, ялгыш булмасам? Әйе. Кызамык ул балаларда чырый торган, өлкәннәрдә дә чырый торган инфекцион, ягъни йогышлы авыру. Ул беренче карашка ул ОРВИ симптомнары кебек башлана, югары температура, ютәл һәм борын тыгылу. Әмма бу авыруга гына хас булган билгеләр дә бар. Бу авыруга хас булган яктылыктан курку, светобоязнь, икенчесе ул битнең шешенеп чыгуы һәм өченчесе ул конъюнктивит. Күзләр кызара. Күздән яшьләр килә. Әйе. Һәм билгеле 4-5 көннәрдә тәндә башта биттә ире тимгелләр чыга, аннан тимгелләр гәүдәгә тарала һәм ахырда аякта була. Гадәттә ничә көн дәвам итә әлеге авыру? Һәр кешедә индивидуал, чөнки ул авыру вакцинага һәм башка хроникалар булу-булмауга да бәйләнгән. Башка авырулар белән дә бәйлеме? Әйе. Менә без үзебез авылда 3 сыйныф укучылары да шушы кызамык авыру белән авырып чыктык. Әлбәттә инде һәрберебездә дә аерым үзенчәлекләре булган дип әйтәсе килә инде, ләкин авыру каты булды дип әйтәсе килә. Югары температура һәм сез әйткәнчә менә бу тәнгә тимгелләр чыгу.
Ник алай булган микән бу? Шуңа карамастан без бит прививка ясаткан идек. Менә шуңа җавап бирә аласызмы? Монда бик мөһим вакцинация, ул прививкалар календаре буенча дөрес ясаларга тиеш. Беренчесе балага 1 яшьтә, ягъни 12 айда булырга тиеш, һәм икенчесе ревакцинация 6 яшьтә. Бу бик мөһим. Мөһим, әйе. Олыларга килгәндә, менә минем укыганым бар иде. Олылар да әлдән-әле ясатып торырга тиеш ревакцинация һәм шул исәптән кызамыкка каршы да. Әйе, кызганычка каршы өлкәннәр дә авырый, балалар һәм өлкәннәр алар бер төрлерәк авырый, 2 категориядә дә өзлеклеләр һәм катлаулар булырга мөмкин. Шуңа күрә кызамыкка каршы, вируска каршы аңа эффектив терапия юк. Иң беренче әлбәттә вакытында мөрәҗәгать итәргә кирәк. Беренче симптомнары башлану белән, билгеләр башлану белән, температура, тәндә тимгелләр чыгу белән, чөнки алданрак мөрәҗәгать итсәң, врачны өйгә чакыртырга кирәк, чөнки ул йогышлы авыру, ул клиникага барырга түгел, әйе, чөнки менә вакцинасы булмаган кешенең, әгәр дә ул авыру белән очрашса, 100% ул авырып китә, әйе. Димәк, менә бу авырудан саклану чарасының иң мөһиме без әйтәбез инде профилактика, вакцина ясау, шулай бит? Әйе. Прививка ясау. Шулай. Һәм бу әйтәсем килгән иде, бу авыру вакытында витамин А-ның дефициты күзәтелә. Бу хәтта сукраюга китерергә мөмкин. Шуңа күрә вакытында өзлөкмәү өчен, катлаулар булмау өчен мөрәҗәгать итәргә кирәк. Һәм бу кызамык, ул бик тиз тарала торган авыру, ул хәтта бик ерак араларга тарала, һәм вентиляция буенча котларга да, этажларга да таралырга. Вентиляция буенча гына да? Вентиляция буенча да, күп йортларда котларга да тарала. Урамнан ия кергәндә шулай кулларны юу, битләрне юып алу. Ансы мөһим. Бу саклану чараларына керә шулай. Вакцина авыруның төрле симптомнары таралудан саклый. Ул вакцина җиңел кичерелә. Әлбәттә, кайбер чиракларда катлаулар, бик сирәк чиракларда гына булырга мөмкин катлаулар. Катлаулар менә башка вакытта вакцина булмаганда, мәсәлән, нинди катлаулар очрарга мөмкин? Бик күп, менә әйткәнемчә, сукыр калырга мөмкин, сукраю мөмкин, һәм үпкә ялкынсынулгана да китерә, һәм колакка зыян ясарга мөмкин. Әйе. Шуңа күрә вакытында мөрәҗәгать итәргә кирәк. Инкубацион вакыты күпме дәвам итә һәм кеше башка кешеләрне йоктыра? Ничә көн эчендә менә бу? Кызамык ул беренче симптомнарыннан башлап зарарлы, һәм ул тимгелләрнең 5нче көненнән соң зарарлы түгел. Йогышлы түгел. Кызамык авыру йөкле хатыннарга куркыныч янымы? Әлбәттә, дөресен әйткәндә, һәрбер инфекциядә йөкле хатыннарга куркыныч яный, чөнки хатын-кызның үзенә һәм балага, карындагы балага әле ул формалашкан гына чагы була. Шуңа күрә ул инфекция бит, ул токсиннар бүлә. Шуңа күрә менә ул токсиннар, ул һәрбер орган, баланың һәрбер органнарына тәэсир итәргә мөмкин. Шуңа күрә ул куркыныч. Шуңа күрә алар группа рискыга керәләр, һәм аларны әлбәттә учетта торырга тиешләр. Алай-былай авырып киткәндә аларны дәвалыйлар менә шушындай йөкле хатын-кызларны? Аларга дәвалау әйткәнемчә, менә вируска каршы эффектив терапия юк. Алар юк, вируска каршы юк. Бар симптоматический. Температура булганда температура төшерү, һәм әгәр дә менә тимгелләр инфекциялана башласа, ул бит вирус өстәлсә, микроб өстәлсә, анда инде антибиотикларны бу бөтенләй икенче юнәлеш була, башка табиблар була, дәвалый булып чыга инде, шулаймы? Бер кызамык белән авырган кеше икенче тапкыр авырга мөмкинме? Юк. Бер генә тапкыр димәк. Бер генә тапкыр. Менә шунысы булырга мөмкин, прививканың тәэсире беткәннән соң, бик күп еллардан соң мөмкин. Анда чиракта булырга мөмкин. Шуңа күрә әйтәләр инде, олайгач та
прививканы яңартып торырга кирәк дип, тәсире кирәк дип. Тәсире бетәшем. Хәзерге вакытта балаларда җил чәчәге авырулары күп һәм герпес вируслар бик киң таралды. Чөнки алар иммунитет менә кешеләрдә, хәзер балаларда, кешеләрдә иммунитет әзәйде, кимеде һәм шуңа күрә менә герпес вируслар вообще пандемия дип әйтәсе килә. Анардан ничек сакланалар? Аңардан гади безнең культура, кулны юарга кирәк, гади гигиена. Йомгаклап тамашачыларга ниләр әйтер идегез? Минем әйтәсе килә прививкалар турында. Прививкаларны аларны махсус югары институтлар эшлиләр. Шуңа күрә курыкмаска кирәк, ясатырга кирәк. Календар бик мөһим календар буенча ясатырга. Чөнки вакцинация ясатмаган балалар, кешеләр, алар үзләренә куркыныч тудыралар. Һәм башка тирә-юньдәге кешеләргә. Барысына да сәламәтлек теләп калыйк, Нурия ханым, һәм инде килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Авыручылар булмасын иде, теләк бер генә, шулай бит? Шулай. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Шундый яқты, шундый нурлы, бөтен дөнья ак кына. Ап-ак була белә шулай, безнең туган як кына. Роберт Миңнуллин. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Илдан Лик мода театры чираттагы туган көнен билгеләп үтте. Даны республика һәм Россия буйлап таралган мода театры истәлекле көнендә иң кадерле кешеләрен, зәвык белән киенергә яратучы дусларын кунакка чакырды. Алар арасында без дә бар идек. Илдан Лик мода театры 34-нче туган көнен билгеләп үтте. Бу еллар эчендә күп кенә үзгәрешләр булып, күп казанышларга ирешелгән. Бүген Илдан Лик мода театры уңышлы гына эшләп килүче танылган модельләр мәктәбе. Театр моды сейчас переживает вторую жизнь, и мне кажется... Мода театры икенче сулыш кичерә. Еллар, буыннар алышына яңа кешеләр килә. Безнең коллекцияләрдә дә буыннар бәйләнеше ачык чагылыш тапкан. Катнашучыларның яшьләренә килгәндә, иң нәни моделебезгә 3 яшь булса, иң өлкәненә 78. Бирдә 4 яшьтән башлап мода һәм матурлык дөньясына кушылырга теләүчеләрне кабул итәләр. Плюс сайз һәм зрелая красота 55 дигән махсус проектлар белән театрда аеруча горурланалар. Эльвира Нуриева модель. Гади тормышта ул башлангыч сыйныф укытучысы. Буш вакытларын яраткан театрына багышлый. Мода күрсәтүләрендә 3 ел катнаша. Беренче тапкыр подиумга чыгу дулкынланулары күптән онытылган инде ди. Мода белән дә кызыксынам, үземне дә күрсәтергә килдем, һәм аралашырга да. Килергә теләк белдергәннәрнең кайсы яшьтә һәм буй сынның нинди булуы мөһим түгел. Теләсә кем матур һәм зәвык белән киенә ала дигән фикерне күздә тотып биредә эш итәләр. Я в модельной школе Илдан Лик 2 года занимаюсь. Я когда вырасту, хочу стать моделью. Туган көн белән котларга килгәннәр арасында заманча бию төркеме кызлары да бар. Я желаю театру моды Илдан Лик процветания, успеха во всех показах моды и всеобщего внимания. Много общего, мне кажется. Во-первых, это грация, женственность. Нәфислек, матурлык, эстетика – ул безнең охшаш яклар. Подиумда булган бөтен нәрсәләрдә сәхнәдә дә бара. Сәхнә костюмнарын булдыру өчен без һәр вакытта мода артыннан күзәтеп торырга тиешбез. 14 яшьлек Амалия модель булуын җиңел түгел икән аңласа да, шулай ук киләчәген мода белән бәйләргә уйлый. Да, шундый атмосфера монда бар, вот белмим нәрсә монда бар, но вот прям вот мин яратам. Миңа бирек тә биредә төрле юнәлешләрдә укулар булу ошый. Бизәнү нечкәлекләре, психология, дөрес туклану, актерлык осталыгы һәм башка бик күп кызыклы дәресләр бар бездә. Илдан Ликта Казанның тәҗрибәле укытучылары белем бирә. Алар укучылары өчен бөтен шартларны да тудыра.
Мәктәптә еш кына төрле остаханәләр, мода күрсәтүләре һәм фотопроектлар үткәрелә. Моннан тыш, мөмкинлекләре чикләнгәннәр өчен, начар ишетүчеләр өчен дә укытулар булган. Быел исә коляскаларда утыручылар өчен мода күрсәтү курслары уздырырга җыеналар. Мое достижение в прошлом году – гордость. Безнең соңгы казанышлардан узган елны укыту өлкәсенә кагылышлы яңа лицензияләр алу. Бу безнең өчен яңадан яңа мөмкинлекләр ача. Ә биредә укучылар санының күп булуы мода мәктәбебезнең кирәклеге турында сөйли. Бу саганы атлап керүчеләр ышаныч һәм илһам, көч һәм танылу ала. Мәхәббәтле һәм тугры булуларына, яңалыкка омтылуларына һәрберсенә рәхмәтлеләр бирде. Тапшырубызны эстрадыбызның иң зәвыклы җырчыларының берсе Алсу Абулханова башкаруындагы матур бер җыр белән тәмамлыйбыз. Мин исә Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Hislerimni sizersinme irken Sürüm siler kışım canım ol seni gene Nazlı qarashların dava yüreğime Siyu alıp gelem meni Güdersin me bəxt köperinden Berge öder bizime Siyu alıp gelem meni Güdersin me bəxt köperinden Berge öder bizime Senin yanğa baram, yırak